Хайырлы кеш, исәміз Сефирда Татарстан хәбәрләренең кичке йомгаклау чыгарылышы. Студияда Фәнис Камал. Бүген илдә бердәм тавыш бирү көне иде. Татарстанда участоклар ярты сәгатьлек ябылды. Хәзер анда бюллетеннарны саный башлыйлар. Безнең исә бүгенге тыгыз көннең ничек узуын бергәләп күзәтү мөмкинлеге дә бар. Кичке сәгать 8-дә Татарстанда 4 сайлау кампаниясе тәмамланды. Хәзер аларның нәтиҗәсен генә көтәсе кала. Бүген республика халкы Татарстан президентын, Дәүләт думасы һәм Дәүләт советына өстәмә рәвештә 2 депутат һәм муниципаль депутатларны сайлады. Татарстан сайлаучылары бүген зур активлык күрсәтте. Выборы дәүләт автоматлаштырылган системасы мәгълүматына караганда, Татарстан буенча кичке 6-га сайлауга килүчеләр 73,66% тәшкил иткән. Сайлауларның барышы турында иң соңгы мәгълүмат бүген көн буе Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бердәм мәгълүмат үзәгенә тупланды. Мондый эш тәҗрибәсе республикада 2015 елдан кулланыла. Бүгенге чарада 150дән артык журналист эшләгән иде. Алар өчен сәгать саен матбугат конференцияләре үткәрделәр. Көн дәвамында шундый 2 дистәгә якын чыгыш тыңланылды. Вакыйга урынында хәзер хәбәрчебез Рәмзилә Гафиятуллина эшләвен дәвам итә. Рәмзилә, без синнән инде экзит поллар буенча беренче соннарны ишетергә өметләнәбез. Хәерле кич, Фәнис. Сайлау участоклары ябылса да, бердәм мәгълүмат үзәгендә эш дәвам итә. Без бүген көн дәвамында 2 дистәгә якын спикерны тыңладык. Матбугат конференцияләренең темасы төрле. Участокларда нинди иминлек чаралары күрелүдән алып, күзәтүчеләрнең эшчәнлегенә кагылышлы сорауларга кадәр. Хәзерге минутларда монда шулай 2 экспертның чыгышы бара. Журналистлар алдында КФУның конфликтология кафедрасы мөдире Андрей Большаков һәм Казан милли тикшеренү технология университетының кафедра мөдире Андрей Тузиков чыгыш ясый. Аларның чыгышы экзит-пул нәтиҗәләренә багышланган. Әйдәгез экспертларның үзләрен тыңлап үтик. Вот оглашу фамилии кандидатов в алфавитном порядке, как они, собственно говоря, расположены в бюллетене. Значит, первый в бюллетене шел Валеев Альфред Ракибович. Значит, в процентов от ответивших 6,5%. Такой результат. 6,5%. Второй в списке шел Торопченко Олег Владимирович. Значит, в проценте от ответивших 2,3%. Третьим шел Минихаров Рустам Маргалевич, 81,2%. Четвертым шел Михеев Альмир Александрович, 4,0%, ровно 4%. И пятый Сурчилов Владимир Валерьевич, 3,4%. Ну, можно еще добавить, что около 3% бюллетеней. Экспертлар бер тавыштан чараның оешкан төстә узуын билгеләп үтә. Без исә беренчел нәтиҗәләрне инде бик тиздән беләчәкбез. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев катнашындагы матбугат конференциясе кичке сәгать 9-га билгеләнгән. Мин исә сезнең белән саубуллашам. Көн дәвамында безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Фәнис, сүз сиңа. Зур рәхмәт, Рәмзилә. Турыдан-туры эфирда инде беренчел нәтиҗәләр белән минем хезмәттәшем Рәмзилә Гафиятуллина иде. Татарстандагы сайлау барышын һәм тавыш бирүчеләрнең күп булуын Россия сайлау комиссиясенә дә билгеләп үттеләр. Рәиснең урынбасары Николай Булаев 3 көнлек сайлауны кешеләр өчен уңайлы дип атады. Менә комиссия әгъзаларына эшләве шактый катлаулы булды диде ул. Шулай да Татарстан сынатмады. Высочайшая явка, новейший для истории России реализован проект, это страхование членов избирательных комиссий, и я думаю, что оно найдет и федеральную поддержку. Уже сейчас можно сделать определенные выводы о том, что избирательная система прошла очередное испытание в непростой эпидемиологической ситуации. Избиратели пришли и активно проголосовали. Сайлау участоклары бүген иртәнге 8-дә үк ачылды. Инде көннең беренче яртысында аларда республика җитәкчеләрен дә очратырга мөмкин иде. Фәрүзә Мәҗитова күзәтүендә карагыз. Рөстәм Миңнеханов Казан үзәгендәге 42-нче сайлау участогына тормыш иптәше Гөлсинә ханым белән килде. КАИ бинасындагы участокта 1600 сайлаучы теркәлгән. Көндезге 10-га аларның 600 тавыш биргән иде инде. Миңнехановлар гаиләсе бюллетеннәр алып кабиналарга үтә. Үз тавышын инде иртәдән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бирде. Ул Лаиш районының Боровое Матюшино авылындагы 1749-нчы сайлау участогына килә.
Башта Минтимер Шаймиевның тән температурасын үлчиләр. Барысы да тәртиптә. Документ тутырганда ул сайлау участогы агзалары белән аралашып алырга да өлгерә. Здесь? Вот первый. Вы у нас первый всегда. Вот первый. Президентті қызлар біле бірге сайды біздің онда. Айры білеміз. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин башкаладагы 116-нчы лицейда урнашкан 43-нче участокта сайлый. Хатыны Луиза ханым белән килде. Монда 2300 кеше тавыш бирергә тиеш. Бюллетень алганчы ул сайлаучылар белән фотога төшә. Участокта эш барышы белән кызыксынды. Күзәтүчеләр белән сөйләште. Фәрит Мөхәммәтшин тавыш бирүнең 3 көн булуы кулай тәҗрибә ди. Аның фикеренчә, республикадан читкә китеп эшләүчеләр өчен бигрәк тә уңайлы. Район шәһәрләрдә булырга туры килде. Күп кенә сораулар, күп кенә мөрәҗәгатьләр булды. Халык битараф түгел. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Читаев урамындагы 241-нче сайлау участогына килде. Биредә концерт та оештырганнар. Алексей Песошинның шулай ук тән температурасын үлчиләр. Шуннан соң сайлау кабинасына үтә һәм үз тавышын бирә. Фируза Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Республикада барган сайлаулар буенча үзәк сайлау комиссиясенең кайнар линиясе эшләде. Анда 84 кеше шалтыраткан, аларның кайберләренә бүген көн үзәгендә Андрей Кондратьев үзе җавап бирде. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге кайда тавыш бирергә һәм сайлау участокларының нинди адрес буенча урнашкан булуына кагыла. Шулай ук фикер үзгәргән очракта кабаттан сайлау буламы? Ни өчен сайлау бюллетеньнәренең кайберләре сейфларда түгел, махсус тартмаларда саклана дип сораучылар да булган. Һәрберсенә дә шунда ук ачыклык кертелә. У нас есть школы, в которых располагается сразу несколько участков. Кайбер мәктәпләрдә берничә сайлау участогы урнашкан, шуңа да бюллетеньнәр күп булганлыктан сейфларга сыеп бетмәскә дә мөмкин. Андый очракта аларны тимер шкафка куярга туры килә. Алар хукук сакчылары тарафыннан саклана. Ачкан вакытта күзәтүчеләр аны телефоннарына төшерә дә ала. Андрей Кондратьев халыкның сорауларына җавап биргәннән соң тавыш бирергә китте. Ул Гагарин урамындагы 146-нчы участокта сайлый. Шул арада күзәтүчеләр сайлау комиссиясе агзалары белән дә аралашырга өлгерә. Быелгы президент сайлавында 5 кандидат катнаша, алар бүген үзләре дә тавыш бирде. Кем, кайда һәм кем белән килде? Алдагы репортаждан карыйк. Иртәнге сәгать 9 Казанның Җиңү проспектында урнашкан 411-нче сайлау участогына Татарстан президенты вазифасына кандидат Альфред Валиев килә. Үзегенә түгел, гаиләсе, оныклары белән. Тавыш бирү кабинкасында ул озак тоткарланмый, үз тавышын бирер өчен берничә минут җитә. Чтобы дальше Татарстан и наша Россия процветала. Татарстан президенты вазифасына тагын бер кандидат Олег Коробченко Ярчаллыдагы күчмә сайлау участокларының берсендә тавыш бирде. Битлек, кулларының чисталыгы һәр кешегә аерым каләм, барысы да ничек тиеш шулай. Бюллетеньга тамгасын салгач, селфи. Сейчас очень модно делать фотографию, за кого ты проголосовал. Поэтому я не буду отличаться ни от других и тоже сделаю селфи. Татарстан президенты вазифасына дагы вакылчы Альмир Михеев Казанның Тынычлык бистәсендә урнашкан сайлау участогында тавыш бирә. Ул бер юлы 3 бюллетень тутыра. Берсе президент сайлауына, калган икесе Казан шәһәр думасына баручы депутатлар буенча. Голосовать важно и нужно. Поэтому голосование, я считаю, это не только право, но и обязанность. Здравствуйте. Татарстан президенты вазифасына кандидат Владимир Сурчиловның да кәефе күтәренке иде. Ул да участокка иртән килә. Ишек төбендә аның температурасын үлчиләр, сайлау комиссиясе әгъзаларыннан бюллетень алгач, үз бурычын үти. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы. Президентлыкка кандидатларның сайлау штаблары да бүген сайлау барышын күзәтте. Барлык партияләрдән участокларга күзәтүчеләр җибәрелгән иде. Штабларга нинди мәгълүмат килә соң? Гөлнар Сайфетдинова белеште. Бүтін республикадан келген мәгълүмат шушында туплана. Бердәм Россиядан президентлыкка кандидат Рөстәм Миңнехановның иҗтимагый штабында күзәтүчеләр белән көн дәвамында элемтәдә торалар. Алар 3000-гә якын. Татарстанның барлык сайлау участокларында да партиядән күзәтүчеләр бар. От наших наблюдателей, Безнең күзәтүчеләрдән ниндидер җитди кимчелекләр турында хәбәр булмады. Сайлау оешкан төстә бара. Без участоклардагы хәл турында мәгълүматны бар дибез. Элемтә һәр чак бар. Ниндидер аңлашылмаучанлыклар була калса, тиз арада чарасын күрер өчен. Россия коммунистлары партиясеннән президентлыкка кандидат Альфред Валиевның штабы вәкилләре дә сайлауның чиста узуын күзәтеп тора. Участокларга чыгар алдыннан эш тәртибен искә төшерәләр. Рост партиясеннән кандидат Олег Коробченконың сайлау штабында соңгойда алып барылган агитация эшенә йомгак ясадылар. Штаб вәкилләренең күбесе бүген сайлау участокларында. Работа штаба сегодня ведется
Штаб бүген 24 сағат дәвамында эш алып бара. Урыннардан мәгълүмат җыябыз. Мониторинг дәвам итә. Агитация ише социаль челтәрләрдәге активлыкка нәтиҗә ясап, Гадел Россиядән президентлыкка кандидат Альмир Михеевның штабында да бүген ныклап сайлау барышын күзәтәләр. Вся работа сейчас сконцентрирована на избирательных участках. Хәзер барыш участокларда бара. Комиссияда бездән вәкилләр бар. Без алар белән элемтәдә торабыз, киңәшләр бирәбез. ЛДПР партиясеннән президентлыкка кандидат Владимир Сушиловның сайлау штабында да күзәтүчеләрдән мәгълүмат җыялар. Районнарда алар партиясеннән 1000 күзәтүче эшли. У нас все люди на участках. Сайлау көннәрендә безнең барлык кешеләр дә участокта, штаб аларның эшен оештыра. WhatsApp'та төркемебез бар, кайнар линиядә эшли. Шунда мәгълүмат җибәрәләр. Штабларда эш әле участоклар ябылганнан соң да туктамаячак. Иртәгә барлык мәгълүмат буенча нәтиҗә ясала. Гөлнар Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда сайлау барышын КПРФның Татарстандагы җитәкчесе Хафиз Миргалимов та бәйләде. Ну, что касается сегодня, я голосовал. Мин бүген 50-нче мәктәптә тавыш бирдем. Сайлауның 3 көндә дә участокка барып карадым. Оешкан төстә барды дип әйтер идем. Сайлау участоклары ябылгач, тавышларны санау узакка сузылмас дип уйлыйм. Бу инде беренче сайлау кампаниясе генә түгел. Без киңәшләшү хукукына ия күзәтүчеләребезне дә юлладык. Аерым участокларда көндәшләр белән бергәләшеп эшләдек. Чөнки һәрберебез чиста һәм гадел сайлау яклы. Татарстан блогерларының сайлауда эш тәҗрибәсен башка төбәкләр дә өйрәнергә тиеш. Бу хакта бүген Россиянең иҗтимагый палатасы әгъзасы Александр Малькевич белдерде. Искәртеп узабыз, бу сайлауда беренче тапкыр блогерлар күзәтүче буларак катнашкан иде. Барыгызга да сәлам. Мин күзәтүче постында. Безнең бүген участокта тыныч. Антисептиклар бар. Алина Гыймалтдинова Казанның 181-нче мәктәбендә урнашкан сайлау участогында блогер күзәтүче. 3 көн буе ул моннан китми дә диярлек. 200 меңнән артык язылучыга мәгълүмат җиткереп тора. Килеп утырам, булган процессларны, моментларны төшереп аудиториягә да күрсәтәм, килгән сорауларга җавап бирәм. Алина 8 ел блогер. Башта ул аш-су рецептлар белән уртаклашса, хәзер темалары төрле. Җәмәгать эшләрендә актив ул. Бу көннәрдә төп игътибары сайлауга. Сайлауларның гомумән ачык булганы турында, чиста булганы турында һәм без бар детальләрне күрсәтәбез, үзебез төшерәбез, күрсәтәбез һәм подписчиклар сорау бирәләр. Без бар сорауларга җавап бирәбез һәм күрсәтеп бирәбез. Бүгенге очрашу тәҗрибә уртаклашу мәйданына әверелде. Может быть, башка вакытта бәлки блогерлар өчен өйрәнүләр, укытулар уздырырга кирәктер. Үзебезнең язылучыларны алдан әзерләр идек. Мне кажется, нужно это людям показывать, что... Иң мөһиме безнең максат сайлауның чиста узуын күрсәтү, сорауларга җавап бирү. Татарстанның күзәтүче блогерлары Россиядә беренче тапкыр иҗтимагый күзәтүчеләр составына керде. Бу юнәлештә тәҗрибә уртаклашып, эшне камилләштерергә кирәк диләр. Они должны это рассказать. Аларга үз язучыларны гади тел белән яхшылап аңлату максаты куела. Ниндидер фәнни телдә түгел, гади гына әйтеп, социаль челтәрдән утыручылар сайлау барышын белергә тиеш. Бу очракта блогер күзәтүчеләр оештыручыларга да, сайлаучыларга да мәгълүмат җиткерүче генә түгел, ярдәмче дә булып тора. Безгә шушы эштә ярдәм итүчеләр алар. Бу эшне менә Аллага шөкер алар шундый үзләре дә кызыксынып, бүтән кешеләрне дә кызыксындырып эшләделәр һәм аның нәтиҗәсе бар һичшиксез. Блогер күзәтүчеләр өчен сайлау участогында махсус урын каралган. Алар тавышларны исәпләүдә дә катнашырга җыена. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Үзе ясаган электромобильгә утырып, бәйрәм прическасы ясатып, хәтта хәрби киемнәрне киеп, бүген Татарстан шәһәр районнарында тавыш биргән ничек кенә килмәделәр, безнең күзәтүдән карагыз. Бодай шошы 100 яшьлек ветеран Рауф Төхфәтуллин өчен бүген икеләтә бәйрәм. Танкчылар көнендә билгеләп үтә ул. Элеккеге танкчы сайлау участогына үзе килде, хәрби формасыннан орден медальләрен таккан. Бер генә сайлауны да калдырганы юк. Бер айдан аңа 101 яшь тулачак. Имам Фәһим Сөләйманов та чапан һәм чалмасыннан аерылмаган. Ул бу гамәле белән Татарстанда милли традицияләргә зур игътибар бирелүне күрсәтә. Үзара тату торырга дигән ният белән нашындай җитәкчеләребезне иншалла булдыра алсак иде, сайлый алсак иде дигән нияттә калабыз иншалла. Алабуга районында 62 сайлау участогы, шуларның 23-е авыл җирлекләрендә урнашкан. Танай көлегелектән үзенең активлыгы белән аерылып тора. Иртәдән үк авыл халкы сайлауга ашыкты. Это наш выбор, это наша жизнь. Йоршалының ветераннар госпиталендә дә сайлау участогы эшли. Хастаханәдә башка шәһәрләрдән дә пациентлар дәвалана. Я из Нижнекамска. Мин үзем Түбән Камадан, сәламәтлегем начарлангач бирегә салдылар, әмма тавышымны бирәм. Ну, это долг. Алар бөтенесе дә открепительныйларны алып,
Безнең больницага ятканда алдан беләләр выборлар буласын, шуңа әзерләнеп килделәр. Мамадыштан булачак инженер-технолог Илнар Мөбаракшин сайлауга иҗади карарга булган. Тавыш бирергә электромобиль дә бара. Республиканың инновациялар төбәге булуын күрсәтмәкче. Сегодня я впервые иду на выборы. Мин быелгы сайлаулар истә калсын дип тырыштым. Экомобильне 1 ел буе ясадык. Нурлыктан Самиргановлар гаиләсе сайлау көнендә креатив булырга ниятләгән. Хуҗабикә гүзәл чишторышка барып, Татарстанга багышланган прическа ясата. Улларында исә аквагрим. Бүген безнең һөнәри бәйрәмебез һәм сайлау көне. Икесе бергә туры килде бүген. Шундый бәйрәм. Наш образ. Безнең образ дөресрәге прическа Татарстанның алгарышларына багышланды. Республикабызның һәр вакыт үзгәреп, камилләшеп, үсүен телибез. Өлкәннәрнең оныклары белән сайлауга килүе районнар өчен гадәти күренеш. Хезмәт ветераны Рафида Гафиятуллина моны башкаларга да үрнәк гамәл дип исәпли. Аларны да менә Татарстанны яратырга, илебезне яратырга, авылыбызны, шәһәребезне яратырга иретәсем килә. Түбән Камада исә беренче тапкыр сайлауга килүчеләргә бүләк тапшырылды. Монда 500 егет кыз участокта тәүге тапкыр тавыш бирә. Шулай ук сәүдә гөрли, теләүчеләр грипптан вакцина ясата. Бу Мамадыш, Чаллы, Түбән Кама, Саба, Алабуга телевидениеләре белән берлектә Гөлназ Гыйниятова, Яңа Гасыр каналы. Бүген кайсы социаль дәрәҗәдә булуына, нинди вазифада эшләвенә дә карамастан, һәркем тавыш бирергә ашыкты. Безнең төрле урыннарда эшләгән иҗат төркемнәре танылган кешеләрнең шактый белән аралашырга да өлгерде. Разик Гыймаев күзәтүен тәкъдим итәбез. Здравствуйте. 92 яшында булса да, сәяси һәм гыйльми яңалыклар белән танышып бара Илдус Мостяков. Участокка үзем дә барган булыр идем, килгәннәр тагын да яхшы дип гражданлык бурычын үтәргә ашыга. СССР тарихында генераль конструктор булган татар белгече. Участогыннан аңа беренче булып сугылдылар. Бик әһәмиятле, бик зур вакыйга дип саныйм. Сайлаулардан соң Татарстанның юлы дөрес булыр дип уйлыйм. Кайчандыр әнисе мәктәпкә шулай йөрткән, хәзер әнисен мәктәптә урнашкан сайлау участогына алып килә ул. Инде ничә еллар бу көнне Багановлар шунда күрешә. Татнефть оешмасы директорының әнисе Роза Фатыховна тыл һәм хезмәт ветераны. Улына да тормыш асылын сеңдереп үстергән. Это наша обязанность, мы должны. Безнең бурычыбыз бит бу. Нәкъ менә сайлаулар барышында илнең кая таба, ничек үсәсен билгелибез. Шушы ук фикер Россиянең атказанган тренеры, Зенит клубы остазы Владимир Олекнин да участокка китергән. Тыгыз графикта вакыт таптым ди. Добрый день. КамАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин тавышын бирү өчен Әстерханнан кайткан. Йорт-Чаллының танылган спортчылары төркеме өлкәдәге җыеннарда катнаша икән. Техниканың Дакар ярышына әзерлеген тикшерәләр. Прилетел специально, чтобы проголосовать. Әстерханда булуга карамастан махсус монда кайттым, хәзер тагын китәм. Мин гаиләмнең, туганнарымның язмышына битараф түгелмен. Үземнең фикеремне белдерәсем килде. Республиканың алга таба тагын да үсүен телим. Кеше хукуклары буенча Татарстандагы вәкил чыгышлары ясарга да өлгерә. Иртәнге 9-дан сойлап та чыккан, аннан кабат вазифаларына. Казан православ семинариясының беренче проректоры Алексей Колчерин 60-нчы мәктәпкә килде. Задача и долг каждого жителя нашей республики. Җаваплы булу, ул нинди дин тарафдары булуга бәйле түгел бит. Үзебез яшәгән җиргә, балалар, оныкларның кайда яшәвенә бәйле җаваплылык бит бу. Гражданлык бурычын үтәргә Камил хәзрәт Самигуллин хатыны белән килгән. 12-нче мәктәптәге 47-нче сайлау участогында тавыш бирделәр. Гражданин буларак мин үз фикеремне белдерергә тиеш. Беренче рәттә мусульман буларак. Чөнки без битараф булмаска тиеш. Ел саен 25-тән 30-га якын мәчет ачыла безнең республикабызда. Мәдрәсәләр эшләп килә, Аллаһка шөкер, китаплар басыла. Радик Гыймаев, Илшат Мөхәммәтов, Ринат Сайфин, Яңа Гасыр каналы. Авыл районнарының күпчелегендә сайлау көненә туры китереп уракны тәмамладылар. Чиратта бәрәңге, аны көзге яңгырлар башланганчы җыеп аласы бар. Шуңа эш көне, ял көне дип тә тормыйлар. Бүген дә күпчелек авыл кешесе башта сайлауга, аннары бәрәңге кырына юл тотты. Арча районының Кырлай хуҗалыгында сайлауга дип нинди тәмле ризыкны басуда ук хәзерләделәр соң. Айза Шаймардановтан белербез. Иртән саугына сайлап кайтыйммы? Ниясибаевны хатыны иртән эшкә дә сайлауга да озатып калды. Ул 30 елдан артык механизатор булып эшли. Гаилә башлыгы иң элек үзенең гражданлык бурычын үтәргә булды. Ә монда башка механизаторлар көтеп тора иде. Бергәләп сайлауга керү күркәм бер гадәткә үрелгән. Температура нормада, куллар чистарда, инде тавыш кына бирәсе калды. Беренче чиратта сайлауга барара кирәк, дөньяның тынычлыгы өчен президентны сайлара кирәк. Механизаторлар инде алар иртүк үзләре эшкә киткәнче безгә сайлауга киләләр һәм тавышларын биреп
китәләр. Бер-бер артлы тавыш бирүгә механизаторлар басуга киттеләр. Монда хәзер эш бәрәңге басуында гырлый. КАМАЗ машиналары бер-бер артлы бәрәңге ташый. Монда 4 комбайн, 20 кеше эшли. Тәүлек буе эш туктамый. Сменалар алышынып тора, ләкин сайлауга барырга вакыт табалар. Илгәрдек без бер КАМАЗда 2 эшлибез. Ирек дигән малай белән ул төнләйде, менә мин көндез башта сайлауга бардым, менә исмен алмашабыз. Кырлай агрофирмасында быел бәрәңге бераз азрак чыга диләр, ләкин зарланмыйлар. Гектарына 300 центнер уңыш. Тавыш биреп бәрәңге алганнан соң механизаторлар учак ягып быелгы 2нче ипидән авыз итеп тә карады. Ни дисәң дә сайлау һәрвакыт бәйрәм кебек уза бит. Арча районыннан Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанда бу минутларда зур концертның инде кызган чагы Акбарс Арена стадионы янында көне буе төрле уеннар оештырылды. Мондагы чараларга сайлагач мин тавыш бирдем дип язылган беләзек белән кирип булайды. Тамашачылар күңелен хәзер эстрада йолдызлары күрә. Сез безнең эфирдә Әнвәр Нургалиев һәм Салаватның чыгышын күрә алдыгыз. Тагын кемнәр җырлады, кемне көтәләр генә. Анда хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова да эшли. Айгөл, син инде бүген концертны тулысынча карый алган сирәк хезмәткәрләрнең берсе. Әйт әле, анда нинди мөхит хөкем сөрә? Xayrli kech Fəniz, xayrli kech hörmətli tamaşaçılar. Bu minutlarda Akbars Arena yanında şön məğnəsində alma düşər urun yox aytırsınlar. Мұнда bütün Qazan, bütün Respublika xalqı bir meydanda jıyılğan. Көптән түгел генә Akbars Arena'ның зур парковкасында барган интерактив программа тәмамланды. Һәм инде халык өйләренә таралышмады. Әмма шушында сәхнә янынарак, якынрак жыелды. Шуңа күрә дә инде монда алма düşər урын юк. Bu minutlarda сәхнәдә Валерия кыздыра. Ул үзенең иң матур, иң популяр җырларын Казанга, республикабызга bağışlay. Әйдәгез әле, әлеге матур мизгелләрне бергәләп тыңлап үтик. Шулай ук башка Россия эстрадасы йолдызлары да бүген Казанга үзләренең мәхәббәтен җиткерде. Казань самый лучший город. Казан иң матур шәһәр дигән шигырьләр әлеге сәхнәдән бүген бик еш яңгырады һәм инде мондый минутларда әлбәттә Казан өчен, республика халкы өчен һәм Татарстаныбыз өчен горурлык хисләре туа. Һәр вакытта да безнең республикада сайлаулар шулай матур итеп зур концерт белән тәмамлана. Инде бәйрәм концертының кичке мизгелләре аеруча да матур һәм күркәм уза, чөнки инде халык кыза, рәхәтләнеп җырчыларыбызга бергә кушылып җырлыйлар, бийләр һәм инде телефоннарының утларын кабызалар. Бу бик матур күренеш. Бу минутларда Валерия чыгыш ясый. Күптән түгел генә Салават үзенең иң популяр "Мин яратам сине" Татарстан җырын башкарды. Шулай ук инде яшьләребез яратып тыңлаган Нюша, Добро кебек төркемнәр дә тамашачыларыбызны сөендерде. Күз алдына китерәсезме? Бүген әлеге сәхнәдән хәтта Нюша да татар телендә җыр башкарды. Ул зәңгәр томанны искиткеч матур итеп җырлады. Ничек инде мондый мизгелләрдә горурланмыйсың? Һәм инде менә тагын берничә минуттан без турецкий хорының чыгышын көтәбез. Алар шулай ук тамашачыларга сюрприз әзерләгән. Шулай ук татар телендә җыр башкарачаклар. Димәк инде татар моңнары бөтен Казанны яңгыратачак. Һәм инде әлбәттә нинди бәйрәм салютсыз булсын. Кичке сагать 10-да Акбарс Аренадан аны искиткеч матур күренештә күзәтеп булачак дип ышандыралар безнең оештыручылар. Без инде әлбәттә бу бәйрәмгә кушылабыз. Барлык республика халкын шушындай матур көн белән котлыйбыз. Һәм сүзне сиңа бирәм, Фәниз. Рәхмәт, Айгөл. Чыннан да искиткеч мөхит хөкем сөрә. Турдан-тур эфирда минем хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова иде. Бердәм тавыш бирү көне чын бәйрәм төсмерләрен алды. Татарстанның интернеттагы рәсми төркемнәрендә бүген 12 сәгатьлек онлайн марафон узды. Танылган шәхесләр катнашында кызыклы уеннар оештырылган иде. 12 айфонда уйнаттылар, йолдызлар концерт куйды. Минем Татарстан бәйрәм марафонын иртәдән кичкә кадәр Илгиз Шәкүров күзәтте. Наташ, мин тавыш бирдем, хәзер концертка барырга була, әйдә киттек. Юк, әйдә марафон карыйбыз. Нинди марафон? Менә. Бәйрәм марафоны иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр барды. 12 сәгать дәвамында 12 тамаша. Татарстанның танылган шәхесләре көйне таный, крокодил уенында катнаша, ябык тартмада нәрсә яшерелгәнен белергә тырыша. Түбәтәй. Сайлау участокларында күзәтүче блогерлар турыдан-туры элемтәгә чыкты. Алар андагы вазгыять белән таныштыра. Как твои дела, скажи? У нас все отлично, пока немного народу, поэтому есть возможность разговаривать громко.
Бәйрәм марафонында сәгать сайын 12 смартфон да уйнатылып барды. У нас очередной розыгрыш айфона 11 прямо сейчас. Гаджетларны сайлауга барган татарстандылар отты. Уен шартлары буенча сайлау участогында фотога төшергә һәм аны Мой Татарстан хэштегы белән интернетта урнаштырырга кирәк иде. Җиңүчеләр очраклы рәвештә билгеләнде. Болгар шәһәре Татарстан Республикасы картасында нибары 29 ел элек пәйда булды. Марафон барышында төрле интернет проектларда тәкъдим ителде. Мәсәлән, История Татарстана проекты ТАССРның 100 еллыгына багышланган. Республиканың 100 истәлекле урыны турында видеоязмалар күпләрне кызыксындыра. Пригласили для реализации этого проекта 100 участников, 100 известных личностей из Татарстана, в том числе были спортсмены, артисты, блогеры-инфлюенсеры. Марафон җырчы булырга теләүчеләр өчен оештырылган Татарстан бәйгесенең финалы белән дәвам итте. Соңрак тамашачылар өчен танылган йолдызлар концерт куйды. 12 сәгатьлек марафон менә шулай күңелле узды. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан телеманарасы Татарстан әлеме төсләре белән балкыды. Бу бүгенге кичкә планлаштырылган интерактив программаның бер өлешегенә ул салют белән тамамланачак. Манараны шулай яктырту өчен меңләгән төсле ут һәм дистәләрчә прожектордан файдаланганнар. Төсле тамаша белән компьютер аша идәрә итәләр. Монда 3 чакрымнан артык озынлыкта гирлянда да кулланылган. Исегезгә төшерик, 30 августта Мәскәүнең Останкино башнясы Татарстан әлеме төсләре белән балкыган иде. Бүген бездә төп сайлау президент сайлауы узды. Ул ТАССР оешының юбилей елына ук туры килде. Шушы ике вакыйгага багышлап Яшел Үзән кырында Татарстанның дәүләт символы канатлы барс ясап куйганнар. Ул гади барс кына түгел, аны чәчәкләр басу уртасында ясыйлар. Бу район һәм җирлеш мәкәр тәкъдиме була. Бар шу кадәр зур ки, аны бары тик кош оча торган бейеклектән генә күрергә мөмкин. Кош оча торган бейеклектән генә әлегә барысының бөтен гүзәллеген аңларга һәм тулы көчкә тоемларга мөмкиндер. Инде якынлашкан саен син чәчәк дөньясына килеп эләгәсең. Менә шушы ак чәчәкләре, ягъни майлы тырма үсентеләре әлегә барысына сурәтли дә инде. Хәзер без мәсәлән аның алгы тәпи янында басып торабыз. Барс 1 гектардан якын мәйданны алып тора. Бу чәчәкләрне утыртыр өчен генә дә ярты тоннадан артык орлык киткән. Әлеге урын Казанны чыгуга Яшел Үзән Мәскәү юл киселешендә урнашкан. Фацелия чәчәкләрен һәм барысына бу җирнең хуҗасы эшмәкәр Азат Мифтахетдинов үзе ясарга була. Бу инде теге бүләк кебек булды инде республика, тем более столетие. Шуңа күрә без менә шулай эшләдек. А фацелия безнең теге растениеводство буенча инде без үзебез утырттык, монда пасекалар бар рядом жақын. Шуңа күрә бу теге инде приятный с полезным. Башта бу урында түбәтә ясарга теләгәннәр, аннары эшкә дизайн белгечен җәлеп итәләр. Ландшафт дизайнеры Елена Хәсәнова беренче тапкыр шундый зур эшкә алына. Вот размер этого. Бүтән өстәлне алып торучы сызымнар барыс башта шушында ясала. Махсус нокталар билгелиләр. Аннан проект нигезендә басуда эшли башлыйлар. Чәчәкләр техникасыз, кулдан утыртылган. Когда растовое изображение на межевики уже... Башта ызанлаучылар үз программасына барс рәсемен урнаштырдылар. Аннан күпме нокта ясарга дигән сорау туды. Чөнки вак детальләргә аны күбрәк куярга кирәк. Шуннан 250 ноктага таяклар кададык. Барлыгы 10 кеше башкарып чыккан. Иң авыры кыска вакыт эчендә эшләп чыгу һәм газ үткәргечен уртада калдыру булган. Хәзер фацелия чәчәк ату белән монда килүчеләр күбәйгән. Шушы фонда сурәткә төшәләр. Моннан тыш бу бал кыртары эчендә бер дигән чәчәк, яндагына умарталар бар. Шуңа да юл киселешендәге ташландык басуда бу икеләтә файдалы гамәл булган күрәсең. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татарстан хәбәрләре бүгенге эфирларын шулай тәмамлый. Бездән соң бәйрәм концертының дәвамын карый аласыз. Мин сезнең белән иртәнге эфирга кадәр сау булашам. Анда инде иң яңа мәгълүматны җиткергә тырышырбыз. Сәламәт булыгыз.